Gününe bir нәрсә күрми, кояш 6000 ел бар икән. Менә җәмәгать сөйләгән шул теге. Икенче бүлек итеп дәвам итәсем килә кыскача гына. Безнең бәлки шул теге бабаларыбызның инде озын ыштан нәрсә ни теге. Әле инде әти мәрхүм исән булса, ул карар иде, шатланыр менә киң ыштан кигәннәр, озын кием кигәннәр дип. Ул вакытта гөр зарланадыр. Кыска нәрсә кигәнсез. Ыштанларыгыз тар гына дип. Хәзер инде шатланса була, ул модага кайтып килә. Шуны әйтәсе килә. Безгә мода инде үзегез карагыз. Мин менә тырышам шундый карарга, безнең кешеләргә, милләт вәкилләренә һәр кайсы ничек тели, ауланың үзенең хакы бар, ничек теләсә дә шундый хокукымы бар, шул киенергә шулай. Ә менә үзен ничек тоту, бигрәк тә мәсәлән бүтән милләт арасына чыккан чакта безнең татар халкы, biz barabız, bizga qarыйлар. Мәсәлән, мин Молдова, Гагаузига барып, аларда әгәр дә үземне шәкер рәвештә тотсам, алар ул 350 меңме халык, алар мәсәлән 200 меңме, 150 мең шунда тора Гагаузида. Алар татарны күрмәгән, алар әйтер, татармы? Беләбез, менә шундый алар холыклары яман, алар ишеп аунап яталар, сүгенәләр нәрсә дип. Ә син анда барасың, мәсәлән, ел сайын үзеңне тотасың. Татулык турында сөйлисең. Сөйлисең халкың турында, без омтыла хыяллана билим белән безнең халкыбыз эшсә дә үзен кулда тота. Безнең халкыбыз электән бүтән халыклар белән, төрки халыклар белән бигрәк тә татулыкта, дуслыкта туганлашып бергә аларны хөрмәт итеп яшәп килгән без халкыбыз дип. Чөнки безнең бабаларыбыз бер телдә сөйләшеп шул якын күреп бер-берсен хөрмәт итеп яшәгәннәр дип. Бездә дә татар халкында бүтән дин әһелләре бар, чөнки шул керәшеннәр алыгыз. Без аны кимсетмибез. Без инде тырышабыз, без бер телдә сөйләшәбез бит. Бер туган халык, бер халык дип шул сөйләшәбез, хөрмәт итеп. Нинди дине булмасын у халыкның. Һәр чакта да без аларны хөрмәт итеп яшәргә тырышабыз дип әйтсәң, алар соңгыдан тарала, фәлән менә татар, алар шундый нинди итагатьле, шундый акыллы халык икән дип. Әгәр дә арабыздан берсе, икесе барып шунда аунап, ишеп, сүгенеп, үзләрен яман холыгын күрсәтеп бирсә, алар тарала инде. Бу бүтән халык сөйли, татар шундый икән, татар мондый икән дип. Әле күпмәле мөмкинлек була аларда татарлар белән очрашуга. Алар мәсәлән татар белән соңдан тик татар шул якта барып торса, ничә мең арасында янында шунда гына карап, браш карашларын үзгәртәр бәлки. Шуны әйтәсе килә. Һәркебез үзебезнең үстебездә бик зур җаваплылык тора җәмәгать. Бүтән халык арасында барсак, үзебезнең татар милләтенең абруен төшермәскә кирәк. Син мәсәлән үз халыкың арасында яшисең, татар авылына бардың. Кайдадыр, син анда ничек кылансаң да, ничек яшәсәң дә, сине үзеңнең милләттәшләрең бер төрле карый. Ә син бүтән халыклар арасына барып, мәсәлән, безнең бүтән татар милләте 8 миллион дөньяда таралган татар милләтенең абруен төшереп йөрсәң, ул минемчә бик ямсыз эш булачак. Чөнки безне хәзер дөньяда таныдылар. Татар дип, Татарстан дип, безнең президентыбызны беләләр. Кызыксыналар, Казанга киләләр. Төрле анда инде олимпиада, спартакиада булды, мәсәлән, төрле спорт ярышлар, алар киләләр чит илдән, Казанны карап, безнең ризыкларны, милли ризыклар белән сыйланып, шу хисланып китәләр, кайтып сөйлиләр, мәсәлән. Беләсез, мәсәлән, Екатеринбург шәһәрендә мундиаль булган чакта, анда да булды, бүтән шәһәрләрдә дә, хатта ди менә чит илдән кунаклар килгән ди, алар ди менә монда ди урысча әйтмешли, болельщик артык сыра, аракымы ишеп, кыланып, аларны хатта нигә ди камерага керткәннәр ди. Анда ди шундый шартлар тудырганнар, телевизор куйганнар аларга имеш, алар футболны шуна карап утырганнар ди. Алар кайтып шунасын сөйлиләр икән. Менә Россиядә шундый шартлар, безне хөрмәт иттеләр. Без анда инде бер яман эш эшләсәк тә безне камерага утырттылар, әмма безне менә мәхрүм итмәделәр телевизордан. Без шуннан
футболны телевизорда карап утырдык. Безгә тәмле ризыклар белән сыйландылар. Шулай дип алар сөйлиләр. Бездә бит әйтәләр, менә Европада хатта анда ди кайта ни ди шул ди ял көнне дә җибәрәләр аларны кешеләрне ди. Хатта анда ди чиста шулай ди. Бик аларда кешегә карашлары яхшы ди, шунда утырган кешеләргә ди. Шун шикелле бездә дә менә ул сөйлиләр, мәсәлән, килгән кунакка. Алар гомер буена Мексика малар, мәсәлән, Екатеринбургта булды. Екатеринбург шәһәрендә алар кайтып сөйлиләр әле шулай дип мактап. Шуны әйтәс килә җәмәгать. Татарстанга кунаклар килә. Алар алдына бигрәк тә үзебезне тотырга тиеш яхшы яктан. Милләтебезне бите белән пычракка ничек инде урысча әйтмеш, не ударить грязь лицом, монда калька урысча әйтмешле, калька ясый алмыймыдыр ашыгыч рәвештә. Шуны әйтәс килә. Менә бернәрсә күренми, туктадымы әллә беттеме дип. Шул тамамлап шуны әйтәс килгән иде. Җәмәгать һәр кайсыгыздан тора, безнең милләт хакында нинди фикердә була бүтән милләт вәкилләре, сездән тора. Шуны истә тотыгыз, онытмагыз. Чөнки дөнья ул зур түгел, кечкенә генә ул дөнья. Хатта Америкада без Азербайҗанда барганда минем дусым әйтә, син поездда ди, үзеңне яхшылап күрсәт, чөнки алар ди кайтып Азербайҗанда сөйләрләр ди. Без менә Кипрга барганда, Төркиядән, Стамбулдан очканда хатта безнең кызлар монастырь кровь монах нәрсә дигән оттым иде. Бернәрсә бычий кровь дигән, кая авыз итик эчкәннәре барсак, ужанда сөйләп яталар, татар кызлар чәй